тамашачылар. Һәрберегезне концертымда күрүемә шиксез шатмын. Фырсаттан файдаланып сүземне рәхмәт сүзләреннән башлысы килә. Рәхмәт, кадерле тамашачым, минем иҗатымны хөрмәт итеп, зурлап концертыма килгәнегез өчен. Халык җырларына булган мәхәббәтемне, мөкиббәт китүемне күбесе беләдер дип уйлыйм. Аларны башкарганда бөек шагыйребез Габдулла Тукайның сүзләре искә төшә. Халык җырлары безнең бабаларыбыз тарафыннан калдырылган иң кадерле ва иң бәһале бер мирастыр. Халык җырлары халкыбыз күңеленең һич тә тутыкмас ва күгәрмәс, саф ва раушан көзгесидер.
башкалар белән саубуллашмыйбыз, дию. Дуслар, менә киләсе җырны сез шөбһәсез белергә тиеш, ләкин бүген без аны заманча сулышта башкарырбыз. Татар халык җыры Сандугач күгәрчен. Киттек, Расима. Чыгачак җырчы белән мине Instagram таныштырды. Һәм әлбәттә иҗат якын әйтте. Ул бик талантлы шәхес, җырчы, спортчы, workout, ягъни урам гимнастикасы белән шөгыльләнә. Башкортстаннан ерак араларны якын итеп, Дөмәй авылы егете Илнар Шәрифетдин. Yoldan yana
Мәхәббәт турында кем генә язмаган, кем генә җырламаган. Мәхәббәт утында янмаган кеше сөюеннән көйгәннәрнең хәлен аңламас. Ярата белгән кеше бәхетле. Чөнки шушы сөю хисе белән янганда, ул үзендә тау күчерерлек көч тоя һәм кешерә дә. Менә шундый гайрәт һәм батырлык исти кешегә мәхәббәт хисе. Ничек яратылып яшәүдән баш тартырга була ди? Юк, әлбәттә. Мәхәббәтсез тормыш ул төссез чәчәк, тозсыз ризык, кояшсыз күктер. Ярату хисе дөньяга һәм кешенең үзенә матурлык исти. Яшә мәгънәсе бирә. Сау бул инде. Дисең, сау бул инде. Йөрәккәем кинәт туктап куйды. Куллар инде кулдан аерылды. Ике канат куе кайырылды. Ишеттеңме икән тавышымны? Мин көтәрмен һәр көн кавышуны. Бергә йөргән сукмакларга сагынырмын, кайтуыңны сагынырмын. Салкын гына өстен Нинди сүзім сені яралады. Адамдарға берек санап тұрды. Айырылдық деп айырылдық. Ишеттің бе икән
Güzel tılsımшы сыман, мені ойлап шығардың. Теңсіз ғарур қия иттің, туфандарға шыдарлық. Сен мені бұлыттың иттің, оппақ болар ағылды. Сен мені қияшын иттің, хәтті күзің шағылды. Сен мені көклерді ізледің, әмин мұнда түмәттің. Сенің үз қолған соқмақны алмай өбәмін. И мотор, мен янмас едім, яндырушы болмасам. Таммас еді жерге яшер, тандырушы болмасам. Бір минутта ташлар едім бұл тұманлы мұңлары, сен мені мискен қайлып, мұңландырушы болмасам. Долқынланмас, болғанмас дайды ғышқын денгізі, кішілі желтізлі әгер сен болғандырушы болмасам. Юанар едім біраз, қияшқа я айға қарап, матурлығын білен аларыны қаплаушы болмасам. Қырғылықны ташлар едім, мені өзіңе тартып, жер yüzіндегі бүттін нәрсеге қаршы қоймасам. Қай вақыт мәжнүнде күлмәс һәм шатланмас едім. Сен мені ағаш ат үстіне атландырушы болмасам. Язғанларым біраз шиғырға ұқсар еді. Һәр қалам тұтқанда истен тайдырушы болмасам.
Минем күңелемдә елмаю яши. Күңелем белән мин һәрчак елмаям. Ансыз булмый. Елмаю кирәк ул. Авырлык килгәндә, ачуың чыкканда, күңелең тулганда, күңелең булганда, кайфың киткәндә һәм кайфың килгәндә, урамнан барганда, кулларың талганда, елмаерга кирәк. Елмайсаң, үзеннән-үзе рәхәт, җиңел булып китә. Елмайсаң, кешеләр дә сиңа карап елмаялар. Елмайганда күкләр яктыра сиңа. Елмаю бик көчле кешеләр халәтедер. Чөнки анда сабырлык бар. Бер нигә дә карамый елмаю өчен сабыр булу кирәк. Әйдәгез бергәләп елмаябыз. Менә хәзер, әлеге мизгелдә мин елмаям. Һәм миңа рәхәт. Сез дә елмайыгыз әле. Сезгә дә күңелле булсын. Şişler gibi şişler
Һәм кайбер илләрдә безнең милләттәшләребез дә яши. Хәзер минем сезне Норвегиядә яшәүче милләттәшебез Рушана Братангер иҗаты белән таныштырып үтәсем килә. Хәзерге яңгыраган җыр тирә-юньдәге матурлыкны күрә белергә инде. Әйдәгез бераз тын алыйк, сыкланыйк һәм әлбәттә яратыйк. Türlü kişiler bulan. Birovlar gizorlanуда, ikkinchilar aytik jırşılarni tanqidli. Aqay birovlar har yana kunga shotlanib, shukr etib yashaydi. Aydagiz bir-birimizga motor so'zlar ayting. Dardli jirlar jirlab, ko'ngil ko'tarik. Chunki alamga Alloh yurakli kishilar bek de kerak. Bittik. Şanı yara
Dostlar, men bilan mening konsertima turli yoqlardan keldilar. Men Instagramda Shallowdan da keldilar deb yozdilar. Ufadan da qo'noqlarimiz bor ekan. Ko'pdan tugul Instagramga bir kichkinagina qizning anisi yoza. Mening qizim sizning ijodingizni shilqatli yaratdim deydi. Shilqatli jillarimizni tinglaydi. Yarim sizning bilan konsertda duet jillarlar boshqaraman. Mümkün bulsa Ariana degan qiz munda bulsa Ariana birga sahna mana bitta Ariana kel munda motorim Ariana nishik hallaring yaxshimi? Хорошо. На чем приехали? Поезд, самолет? Самолет. Вау, на самолете из Уфы к нам, в Казань. Да. Что мы с тобой исполним? Песня суда. Суда-суда, татар халушырым. Мына бит. Творчество наше не зря, оказывается. Айтагыз, Расим абый, айтагыз біз башлық, мен қазір Арианаға микрофон алып келем. Yes, I am.
Adlı jurnalımız sizler biləsiniz. Еще потанцуешь? Хочешь еще потанцевать? Хочешь? Окей, хорошо, хорошо. Микрофонына алым, тапшырым. Достар, тагын бер җыр җырлыйбыз Ариана өчен. Күңелле дәртле җыр булыр. Менә узган елны, бәлки беләсездер, бәлки юктыр, 29 август көнне минем «Су буйлап» дигән татар халык җырлары альбомы чыкты. Сез аны кем тыңламаган, кем ишетмәгән, барлык социаль челтәрләрдә ишетә аласыз. Һәм шуннан тагын бер җыр. Аллар үсә. Һәм гөлләр үсә. Гөлләр дә аллар үсә. Әйдә бийбез менә.
все хотят со мной спеть, а и было ваше предложение. Дуслар, шексіз рахметімді білдіресім келе. Қазан нұры халық ойын құралар оркестрінің һәм аның сәнбай жетекшісі Татарстанның халық артисті Рәсил Ильясов. Рәсил, әйгістан бәттері көріңіз. Şu алам сәнді бәрі. İkinci bölümden görüşürüz.